Катнашучылар белән танышуыбызны алга таба дәвам итәбез. Чираттагы катнашучы Марсель Закиров. Марсель, сине сәламлыйбыз. О, синең костюмың кем стиле буенча ясалган бу костюм? Әни стиле. Әни стиле, алайса без синең әнигә кайнар алкышлыйбыз. Зур-зур кайнар сәлам беренче дәриме. Әйт әле син Харышын, әлеге проектка кайдан килдең? Уфадан. Уфадан, Уфа яктарына кайнар сәлам, шулаймы? Рәхмәт зур итеп. Хәзер инде без сине озатып калабыз сәхнәгә, рәхим ит. Без сиңа бары тик уңышлар телибез. Әйе бар, саубуллашабыз әлегә синең белән, ләкин көтәбез шушында. Ә без инде күзәтәбез. Тормышмарымы шомагына төрле хәлдә каласың. Уйламаганда иң якын кешеңне югалтасың. Яшәргә кирәк, яшәргә алга барырга кирәк. Сынауларны җиңгән чакта тик сынатмасын йөрәк. Син үзең автормы бу җырның? Юк, авторлары Гөлфия Шакирова һәм Илнат Фархулин миңа яздылар бу җырны. Бик мәгънәле сүзләр бу җырда, шуңа синнән сорыйм. Майда минем әтием китте, бу җыр аңа багышлап инде ясадым мин күңел кушканчы. Аңладым. Матур җыр, матур башкардың, миңа ошады. Рәхмәт. Чыннан да башкаруың, җырның мәгънәсе дә, үзеңнең тотышың, барысы да уңай бәя белән генә бәяли алам. Миңа ошады. Рәхмәт. Зәйнәп ханым, сез ни диярсез? Вокал ягыннан инде бәягезне бирерсез. Җыр бүгенге конкурска әйбәт сөйләнгән. Мөмкинлекләрне күрсәтә, әмма син аны ача алмадың. Синең бу Әйе, концовкада онда бар. Юк, концовкам башымансы күренеп тора монда да. Шуңа күрә син әле шөгыльләнергә кирәк, үзеңне әйбәтләп, үзеңнең ишеңдәге куркуыңны өйрәтергә кирәк. Аннан соң инде шушы мондай характерлы җыр алгансың икән, характер белән күрсәтә белергә кирәк. Хотела вам сейчас дать попробовать здесь одно упражнение. Вы споете эту песню по-другому. Согласны, да? Единственное, что давайте попробуем. Мне нужно, чтобы ты мне помогла, взяла просто микрофон. Но если вы сейчас сделаете то, что я вас попрошу, вы почувствуете абсолютно другое отношение к этой песне. Тем более, эта песня мне тоже понятна. У меня такая же история с моим папой. Ваша задача отсюда дойти до членов жюри. Не разлить ни одной капли. Это ваша история. Ни одной капли. Вот держать так. Разольете, значит, все. И поете вашу песню. Под музыку? Под музыку. Чуть-чуть еще долью даже. Сейчас вопрос очень правильный. Поете ли вы наигранно или поете вы душевно? Вот сейчас мы и проверим. Вот тут ваша хрупкость, ваша душа. Если вы ее донесете, споете обалденно. Если нет, извините, значит, обманывали нас. Вы готовы? Все понятно? Возьмите его как сердце, которое сейчас бьется. Держите его. Ни одной капли. Тормышмарымы шомагына төрле хәлдә каласың. Уйламаганда иң якын Осторожно с каплями. кешеңне югалтасың. Яшәргә кирәк, яшәргә алга барырга кирәк. Спасибо. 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 Вот сейчас что чувствуете?
Я чувствую непередаваемое ощущение. Ну вот, Даже я почувствовала это. давайте. Менә хәзер чынлап та менә бернинди кыланасы килү булмады. Хәзер чынлап та менә мин синең энергетикаңны бик яхшы тойдым. У меня мурашки. Ну, капельки-то у нас не было, молодец. Молодец. Вот по-другому вокал прозвучал. Слова были другие. И теперь вопрос, искренне вы пели или не искренне, он вообще не стоит. Но у меня прямо ком в горле. И чуть-чуть вот туда прям слезы прям как будто, ну, не стекают, но вот здесь собрались прямо в глазах. Просто у меня такая же ситуация с отцом. Его не стало. И также вот я начал сильно увлекаться. Я его очень любил и сильно начал увлекаться музыкой. Вот я это сейчас увидел и прочувствовал. Тавыш бирә башлыйбыз. Мөмкинлек бирәм. Мөмкинлек бирәм. Мы все поняли. Я говорю, да. Мөмкинлек бермейм. Минем хәтта күземдә яшь хәзер, монда шундый энергетика. Зәйнәп ханым мөмкинлек бирмим диде, ләкин жюри әгъзаларының 4-се сиңа мөмкинлек бирәләр. Марсель, без сине тәбриклибез һәм зур сәхнәдә көтәбез. Яңа йолдыз проектына рәхим ит. Рәхмәт, Зур итеп.